Исен Каналыма хош келдегез. Эффект тукума деп аталган хикеемне соңгу 6-чы бөлеген тыңлагыз. Башлайм. Язгылым каршына таба келген айгесин көрүп урунда токтап калды. Урун таныш түгел киши якынлашууга кызынын гөдөсү белән каплап аркылы басты. Язгылым, нерсе? Танымаганга сабышасың мәлле? Исенме, ни халлар? Айгес кызны тырышты. Яскәлем әле Ойгызга әле рунгә карады. Аны чыннан да Ойгызны күресе дә да келмейді. иде. Ничлесен? Хәзер инде сүзсез басып тора алмый, кырыгыны. "Таныдым, исенме?" диде. Урын сраулы қарашын языклымы гытып әди. Мңа җавап итеп ул тотлыğa-тотлыğa, "Ойгыз, минем милекге танышым. Бөршимме? Урын миңа совы алып келе алмасыңмы?" диде. Урын кызны тыңлап җитке китте. Кара әле, син әле авылгамы? Айгыз сөйләшүен дәвам итте. Әйе. Кырыслангансың, күптәнен күрешмәгәч, мине сагынып беткәнсеңдер дип хыялланган булам тагы. Кылдырмадың син ялгыз түгел бит. Синдә исеңдәме авыл күгендәгә тулган айга сыкланганда ни дигән идең? Айгыз, җаным, мен сине яратам. Язгылымның ашулары чыкты. Ул сүзләрне уйнап әйтмәде бит. Шим күңелдән әйтелгән сүзләр. Ничек онытылсын? Айгез, син дә ул вакытта җавапсыз калмадың. Аннары шәһәренә баштыңда ниң тапкан кыз куйнына кердің? Хәтта әле минем белән сөйләшүдән куркып телефоныңны да алмадың. Бик кызык кеше син язгылым. Мин бит сиңа үзем аннары шалтыраттым. Унуттыңмы? Син нәрсә дип кычкырдың? Башка шалтыратма, бәхетле яшәймеш. Син мине аңламадың. Мен бит керек булганга гына үйлендим. Яратып түгел. Ә сине ташларга уйлаганым да юк иде. Әлле хатының балага узган идеме? Юк. Алайса син ишемнан да аңламыйм. Ни дип менде? Хатын безгә құш... қымау кымау шолламас иде. Язгылым телсез калды. Менә шушы мизгилдә ул шиннап торып, айгыздан тилесе нәрсә көтергә мөмкин булуын яхшы аңлады. Язгылымның язмышын қыздан да сұрап тұрмышы өзінше қал етіп құйған. Айгыз үлі кеші аны құшақламақшы етті. Қыз қошандыр яраткан көңілден ұшанған яратқан күшісіне құрата жирену хесі ұянар деп көз алдына да кетірмеген еді. Житке тайпылды. Әлбетті бұ айгызге бі күшамады. Язгылым, құрышып маташма? ма, семені яратасың. Минеке болсаң рәхәтте гомер итәрсең, вағда әйтәм. Әтиге егет, ул бит сакчы аның белән мине шағыштырып тормай инде. Чагыштыру үзе бер көлке. Ялгышсаң айгыз. Миңа бер кашан синең байлыгың кирәкмәде. Хәм кирәкмәсте. Акчаң күп булу да Син Сен хақлы сиңа юләр кебек кашык булган идең. Шиберлеңә, матур тотлы телеңә, тілі ауыл егетләренән аермалы булары кыю төкеп төвәккәл күрендин. Менә шушы иң беренче чиратта күзгә ташанып торган тышкы сыйфатларыңа сокландым. Мин генә түгел, ауыл кызларының күбесе сиңа кызыгай иде. Синең басып торган миннән дә күнлештеләр. Яшермем, мин аларның күнлешүен индидер бер лезет бер дә охры. Ятим усу эзен салган күресең. Қоядыр күңелдә кимсенү яшырынган булган. Бошка кызлар ауыл суы курута турган шәһәр егетенең иғтибар итеүе шул кимсенүне юкка чыгарды сыман. Үзем дә сизмәстән тәкәбирләнеп киттем. Әбиемнең синең хакта әйткән сүзләренә колак та салмадым. Кишне киеме түгел, халкы бизи дигәне онытып җибәрдем шул. Менә хәзер ул вакытларны искә төшерүгә өземнең бер катлы уйларымнан күлесем генә килә. Ойгез, мин сине үзеңне түгел, ясалма данныйларың яратқан мұны ағыры. Әсіңе мені білен еру барып тек қызларыңны түрлендіріп жіберу дәңіне ғимарет, ғибарет болған. Айғыз, біз екі бізді екі дүниядан, аның үстіні арабызда шың ярату хесі юк. Бәлкі, мәхәбет бірніңе қарамастан бізіні бір бүтін ите алыр еді. Лекін вағытлышы тұшқы қияфәтке ғашық бұлығына жетмей. Аңлаш оны, сұңтүгіл әлі. Айгыз қызына тыңлап тұрды тұрды да қышқырып күлді. Сен қаманда бір қатты болашаға кебі. Сұлайда бер нәрседе сен қақылы. Ассарты яратам. Хазір сен менім қолда, не тілім, шуны шылермін. Шынланды, Айгыз қызларына көп көрді. Топасын да, нәфисін да, ақылысын Аларның ақылсызын да. Аларының көпісі бай егітінің үл... мойынына өзлері асылын да. деп күрді тик ҡатты шиклёк булып чыкты. Хәтте һәйјәпкә калдырып аның бойлыгына да кызықмады. Буның üstüne қыз тәртипле деди. Мине шундай булуы белән егетни ул кызыҡтырды да. Мен менлегенә дә тиди. Яҙыҡлым. Ошоң белән егеткә ҡышҡырып йәберди. Кызыҡ. Кимнегә яратқан булғаным бит мин Хәтте ышанасы да килми Ләкин хәҙер син мені күшлеп тә яраттыр алмасң. Шуны бел. Қарар біз, қарар біз. башка бірау ішін, сен менекі буларсын? Меселен, әне, теги иге ішін. Жанатасын маңар. аңар? Кем ма ануң ісі ма? Орун ма? Нишигінде, орун О, мина бит, нишиг буршыласын. Тынышлан, әлеге ол ана, сен а Үзең беләсең, шәһәрдә мин соңгы кеш түгел, аның эшләр белән булышырлык кына кешем бар. Айгез, язгылымны шәшләре белән уйнарға кирешти. Кыскабат шеккә тайпылды. Ақылыңа килергә тырышты, чаным. Мәхәббәт Мэхә, безне искә төшерек. Алар өчен син авылда, ә үзең минем белән. Әгәр дә ризалашмасаң, урын башка казанга керә алмаячаксың ағында бер хәлләр булуы мөмкин. Xәбәхәт. Китеп барыр алдыннан егет йәне тауышын басып қна қысының құлағына елді. Кылағына пышылдады. Ауылға шықмасаң да бұла? Әбиең турындағы шалтыратуны онот, үең беләсең, шатырға яратам Әмененә қалғанын шайартмым. Эйе, ул сақшың үе дә ая ғүре юқлы. Феңә нерсе аулы мин булганда әйме нәрсәгә ул а? кыскасы аэропорт шыққаныңны чыкканыңны жаным. җаным авылга кашсаң монда күргәннәремне артыңнан кайтып матурлап матурлап сөйләрмен диде дә берни булмагандай егет ишеккә таба атлады язгүлемнең күзләренә яш тулды әбисе алдына ятып үксеп үксеп елыйсы килде йылар эчендә якын кешең янында булуы керәк икән шул Үз өз үзен кочаклап алды да бер ноктага төбелеп уйлана башлады. Нишләргә? Шул кабахатның сүзен тыңларғамы? Бер тапкыр файдаланыр да, шушында шит илдә берәрсенә сатып китмәс дип кем ишандыра ала? Әнә бит, ул хәтта үзенекенә ирешер өчен теләсә кемгә шикле кылырга әзер. Янап тора. Нишләргә Элек нишек аның шундый мәкерлек кеше икәнен сизмәде икән? күрәсең, мәхәбәте күзләрен каплаган, кулакларын ишетмәс иткән. Күңел сизгерлеген тумалаган. Әле бит шул кабага тешен күпме күз яшы Әбисен алдалап, ялганлап авылдан чыгып китте. Аздан гына үлемнән кытылды. Әгәр урын кытканмаса, башы бите иде. Хәзер ул үзе урынны кыткарырга тиеш. Моның өчен исә шул кадагатьнең таләбен үтәргәме? Ялап утырудан, ялынудан, ялварудан файда юк. Аның алдында сыгылып төшмәскә түзем булырга кирәк. Түземнәр роза чәшәкләреннән бал кайнатырлар, агач яфракларыннан эффект укыма тукырлар. Әмма әлеге сүзләр бу юлаңга канат куя алмады. Рунға яны. Әүзен мыскыл итмәкче. Кайсы юлны сайларга? Эх. Қыз янынан бұрылып кетуге, Айгезнең кезеннән шатлыклы ясалма йылма юк қашықты Қара, бу яз гөлем кем дип белә үзен? Яратмый мемеш. Бикке, бик кирәгең бар иде дип үз-үзенә сүзе сүгенде. Чөнки шуннан башка чара қыз алдында бары куык шартлатты алдап аэропортка китертеп, шунда өзүнү кейтерге күндөрөрмүн деп күткөн иди. Бир катлы авыл кызы башын айландыруу авыр түгүлле. Өзү риза болуп кушагына атылар деп кыялланды. Уланы экиетин сатып тура. Хатта да элени иси кетмеди тисли. Шәһәрдәге бай малай буларак танылган бер ишкуар булса да, әлеге аның күп нәрсәләргә тиши үтмәве билгеле. Һәм ниндидер бер хатын кыз өчен кемнәрнеңдер юлына арқылы төшеп, юкка баш авыртырлар аның өчен түгел. Әле ул хәтерле бер түрәләр җыелган мәҗлистә Орун гомер сақчысы дип аның хөрмәтенә бакал күтәргәннәр иде. Аның инде әленчә тапкыр батырлык эшләгәнен телгә алдылар. Менә шуннан хәтерле ул Орунны. Кара, менә сиңа мәдиерсе. Яз кем белән бәйләнгән? кайын тапкан. Ойгезнин вак астыртын куркак жаны егет белән күч сынашырдай сына түгел. Ол булай ятып калганчы, атып калым деп алдаш улдаш кетирип гына кызнын таа бир кат алданууна үмүтленип, астыртын гына шулай планнар курып маташты. Дүрс бирас арттыр бирок жиберди ахыры. Урун менен куркутасы калмагандыр. Кинет юлуна урун чыкты. Не, ашықма әлі егіт, құртқытмақшы боласың инде, а? Ұрун қызға тыңлай тұрған әйбір бір кеткен еді. Шынан барысында ашық еші тіп тұрды. Йоқ, айғыз пұшамонға түшті. Мен не бұлайғына сейләндім. Мені аэропортта бұлайғына сейләндім. Ол не? Айғыз аузан жиып, не әйтірге білмеші ұрунға қарады. Аул вақытта аэропорт қашында жиңілшегіне сумкасын көтерген яз күлім көрінде. Күзлерінен бір тоқтаусыз дәгереген күз ешлерін сүртірге ұшықмай. Терей үндегілерге де көтеріліп қарамай. Қызулық, өсізілік, хәм ешілік ақылсызлығын юлдаш етіп ауылдан шығып кеткен. Байлар әрешесі деп аталған ясалма сәхнеде, ясалма рөлерде бәхет тізілеген кыз бар бір қайтып түште. Юнсизлекнең үз иткәннәр, байлык тәменнән, башканы татудан мәхрүм, миһрбансызлар мискин кызны җиңдек дип куанырлар әле. Ул шуннан да бернигә ирешмәде. Кая инде? Тагын да мөшкилләре хәлгә төште. да күренми. Киткән күрәсең. Бигрәк яхшы. Хәзер инде аңар аэропорт кашына чыгудан башка чара юк. Авылга китсә, анда кашса, қолында билетлар, күп башка тирасы юк, әмма юл ябык. Ойгыз койтым, донун чыгарашак. Эбисаны бир кошон кечирмес. А мында калса, уларга да Қалса, Калса, тагын сур, тизети болмастай хата ясалы көн көбү Бу инде ауылдан акылсызланып чыгып кетигине түгел, бу инде не ишлеуне биле турып, утка ташлануу менен бир. Эмма ал мугарчык ар вақыт яхшылык ишлеген, булышкан Егетне, урынны бер гаеп сезгә интегүне дә теләми. Ике ир бер юлы язгылымның аэропорт ишек төбенә чыгуын күрде. Үзләрен кулда тотарга тырышкан нары күңелләрендә буран уйнады. Берсенекендә курку каты шакшы җиңел Урын шуны бүтән тәне белән тойгандай булды да, ашуын җыеп тора алмады. Айгызга сугып җибәрде. Башка көзіме күренмә. Күренсәң, атаң да акчаң да кутқарып кала алмаз Иштиңме? Яры, яры, монда хәл монда калсын. Ни, мен бит игенгән кеше, яры, оныттым. Син дә онып, мен дә оныттым. Киттим. Айгыз ошыга ошыга шиткә чапты. Хасансу үстендә акрын гына дулкыннар тепрәле. Байып барган кояш нурлары суны алтын төсенә керткәннәр ярты елдан соң қабат туған жерләргә аяқ бастылар. Атепқа аяқ шалырға тілеген кеше ғадәти бір хезмәткәр булып чыкты. Ақша өчен таң бер янау яна уйыштырып маташканда тутылды. Егет кыз янына инешеп килеп басты. Иплеп кына аны кулыннан җитәкләп алды. Әйтерсең, шул вакытта дулкыннар үстендә күңелләре вальс бийде. Аларның икесенә дә менә шушылай янәшә тору рәхәтлек бирде. Кыз үз алдына койды. Урын аның күзләренә яратып үз итеп карады. Назлап кына битенә кагылды. Язгылым аңа. Урын авылдан айгызга ачыгым килеп чыгып киткәндә, бүтән-бүтән бойлардан ушаларга җыенган иде. Мен эмне байып китермин де, гади авыл кызынын ким экенин мин эле деп уйладым. Байлык бере турган мүмкүнчүлүктөр кызыктырган икен. Алар мен ушул кадар көп тыйылды. тыылды. Бу мүмкүнчүлүктөр айгезине өзүмүн түбөн сүткөн кебек түбөн сүтүргө да, гайбет силевчи олдошлордун аузларын юмарга ам башка бик көп нерселерге жетер иди кебек. Нәкен ул вакытта бер нәрсәне аңламаганмын. Ул мөмкинлекләр үз юлларында ашыраган яхшылыкның җимере, күңеллеләрне дә قоралта ала икән. Менә бу куркыныч ягы барыlığını уйлап җиткirmэгәнмын. Һәм үзем төзимсезлек күрсәтәб байлар рәхсәсендә яна яздым. Түзимнәр роза чечәкләренен бал койнаталар. Агач яфракларынан эффект тукыма тукыйлар диләр. Минасын да булдыра алмадым. Сабырлык югалтып бер нигә ирешмедем. Үземнән эффект тукыма тукый алды, тукый яздылар. Эффект тукымага әйләнеп титкәләнергә син генә ирек бермәдин. Рун, рәхмәт сиңа. Рун аны җылы алды һәм назлап. Килем син минем, эффегем, балым дип пышылдады. Тамам. Эффект тукыма дигән хикәя 2008 елда язылган иде. Афтыр айзрэ гэре ва ақчона. Алға табада каналымда қолығыз, каналыма язылығыз. Гелесі видеоларда башка хикеларни оқырмын. Ширашуа қадар.